Казанда күп функциялы үзәкнең яңа офисы ачылды. Ул көнгә 1000нән артык клиентны кабул итә ала. Офисны беренче булып Татарстан президенты карады. Рөстәм Миңнеханов бөтен Россия халык санын алуда катнашты. Үзәк ковид каникуллары көннәрендә дә эшли. Барлык хезмәтләр дә күрсәтелә. Исегезгә төшерәбез, дәүләт хезмәтләре порталында да халык санын алуда катнашырга яки исәпкә алучының өйгә килүен көтәргә мөмкин. Халык санын алуга килгәндә Рөстәм Миңнеханов журналистларның сорауларына җавап биреп, бөтен Россия акциясендә катнашу һәр кемнең гражданлык бурычын билгеләп үтте. Рөстәм Миңнеханов төбәк-ара клиник диагностика үзәгендә дә булды. Ул төбәк-ара клиник диагностика үзәге эше белән танышты. Заманча җиһазларны карады. Президентка пациентларны күзәтүнең электрон системасын күрсәттеләр. Ул барлык авыруларны исәптә тотарга, кирәк булганда онлайн режимында кирәкле препаратларны билгеләргә мөмкинлек бирә. Ел саен үзәктә 125 меңнән артык пациент тикшерелеп, дәвалау уза. 5 меңнән артык операция үткәрелә. Үзәкнең генераль директоры хәбәр иткәнчә, учреждениедә яңа методикалар актив кертелә. Тынычлык бистәсендә президент чаңгы ярышлары һәм биатлон буенча спорт комплексы төзелешенең барышы белән танышты. Президентка чаңгы прокат урыннарын, биатлон өчен спорт коралын саклау бүлмәсен, шулай ук турыдан-туры ату урынын күрсәттеләр. Объектны киләсе елның гыйнварында тапшырырга планлаштыралар. Ул Казанда 2023 елга бөтен дөнья кышкы махсус уеннарын үткәрүдә кулланылырга тиеш.